Алдағы құтлау сәлемебез Николаевка районы Татар Сайман авылына юллана. 14 май көнне үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шамшадинов Фәрид Юнисович каршылаган. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рания, улы Руслан килене Лилия, кызы Эльвира кияве Руслан, оныклары Альмира, Амир, Сафина, Эмилия һәм Самир котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең гаиләдә олы тантана. Минем яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтиебез, Газиз бабакаебызның туган көне. Аңа дип без бүген күп төрле җылы сүзләр эзләргә тырыштык. Тик барысы да аның өчен бик аз сыман тоела. Кадерлем, дистәләгән еллар инде без бер-беребезнең олы таянышы да, терәге булып та гомер кичерәбез. Яратканыбыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Алда да ни бар эшләреңнең тик тауга үрләвен телибез. Гомерләрең матур җырларда үтсен. Янәшәңдә һәр чак сине яратучы, кадерле белүче якыннарың булсын. Балаларыңның да игелеген күрергә язсын. Алар да бит сине шул кадәр яраталар. Яраткан ирем, йөрәк нурым, күңел кояшым син. Бәхетемдә сыңар канатым. Пар канатларны бергә кагарга, очар өчен сине яраттым. Кыңгыраулы йөрәк моңым синдер, сандугачым күңелем ярында. Мин бәхетле синең белән бергә, яратам дип йөрсәң янымда. Бар байлыгым синең мәхәббәтең, зөбәрҗәттәй кыйммәт үзеңдә. Кояшы да кирәк түгел миңа, җылы бер матур йөзеңдә. Син булганда бер кем кирәк түгел, алмаштырмам алтын, көмешкә. Ходай сине биргән, бәхет итеп, яратканы диеп минем өлешкә. Гомер буе яратырмын сине, синдер парым минем, канатым. Ышан минем сүзләремә җаным, алихәдәй күреп сине яраттым. Кадерле әткәебез, сиңа кунакка кайтканда һәр вакыт ишекләр ачык. Әнкәйнең табыны кырган, өйдән тәмле бәлеш исе чыга. Гомере безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Халык алдында олы ихтирам казанган шәхес. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзен дә, киңәшен дә табып юата да ала, аңламаганны ярып сала да дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай булып та яши. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез бер. Газиз әниебез белән тигез, матур картлык кичерегез. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 60 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 60 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр әни белән тынычлыкта әткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Ике балаң, оныкларың үсә, яратышып бабай дияләр. Мөмкин саен синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып зинһар картайма. Кадерле Фәрид Юнисович, олы юбилейгыз котлы булсын. Бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Бәләкәй чакта шаярышып бергә уйныйды. Эштән безгә куян күчтәнәчен алып кайтып син сыйлый идең. Сәламәтлек, саулык, шатлык телим, син әтием миңа кадерле. Аңлашуны син бик кирәк безгә, бирсен Ходай язын гомерне. Еллар үтте, без дә үсеп җиттек, булды инде төрле хәлләрдә. Әтием миле булган матур чаклар мәңге калыр ул күңелләрдә. Сәламәтлек
Син бәхетле булсаң, без бәхетле. Әтием, сине бик яратам. Безнең өчен иң якын кешебез, җырым аша шуны аңлатам. Сәламәтлек, саулык, шатлык телим, син әтием миңа кадерле. Аңлашуны син бик кирәк безгә, бирсен Ходай озын гомерне. Сәламәтлек, саулык, шатлык телим, син әтием миңа кадерле. Аңлашуны син бик кирәк безгә, бирсен Ходай озын гомерне. Аңлашуны син бик кирәк безгә, бирсен Ходай озын гомерне. Кадерле әтием, без сине шундай яратабыз. Туган көнең белән сине чын күңелдән котлыйбыз. Бәхетле бул, озын гомерле бул.